Ehing şeflere, tatar yaşlere, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehing şeflere, tatar yaşlere, alga barabız, birge biz buldurabız. Сәлем татар егетләре. Сәлем татар кызлары. Сәлем һәр вакыт яңалыкка омтылучы, креатив. Һәм бары алга атлаучы яшьләр. Атага бер тапкыр. Күп кирәк. Күп кирәкми иш җитә. Яшьләргә яңа идеяләр белән баер өчен тукталыш ясарга кирәк. Дустым, син бик дөрес бастың. Эфирда яшьләр тукталышы. Ә син беләсеңме, тарихи чарага бер ай калып бара. Безнең тел төбебезне аңлагансыздыр. Икесеннән алып 12 мартка кадәр Красноярск шәһәрендә 29-нчы кышкы универсиада узачак. Студентларның кышкы уеннары СССРда да, Россиядә дә моңарчы үткәрелмәде. Ярышлар барлыгы 11 спорт төрендә барачак. Алар: биатлон, тау чаңларында шоу, керлинг, чаңгы шоу, сноуборд, фигурлы шоу, фристайл, туп белән хоккей, шайбалы хоккей, шорт-трек һәм башкалар. Барлыгы 76 медаль комплекты уйнатылыр дип көтелә. Безнең татар яшьләре кышкы универсиадага әзерме? Бу турыда Татарстан яшьләре сәхифәсендә. Кышкы универсиада уеннарына 3050 спортчы, 200 мең кунак һәм 5000 волонтер килер дип көтелә. Сәлем! Привет! Мин Эльвина. Мин Владислав. Без Казаннан Красноярска баручы волонтерлар. Быел март айында Красноярск шәһәрендә универсиада булачак. Мы нашей дружной командой Казан Volunteers в составе 50 человек отправляемся на всемирные зимние студенческие игры. Дөньядан 5000 волонтер җыелачак. Волонтеры будут помогать в различных направлениях. Встречать в аэропорту, размещать в гостинице, сопровождать в течение всех игр, помогать на спортивной площадке и многое другое. Мы будем организовывать одно из крупнейших международных спортивных событий в современной истории России. Волонтеры получат колоссальный опыт, море эмоций и новые знакомства по всему миру. Синең игътибарга кышкы универсиада узачак төп спорт корылмаларын тәкъдим итәбез. Алар: Кристалл Арена спорт сарае, Енисей Арена стадионы, Платинум Арена, Бобровый лог фан-парка. В числе нашей делегации будут работать волонтеры-атташе, волонтеры-супервайзеры, которые имеют достаточно опыт проведения международных событий, получили опыт на чемпионате мира по водному виду спорта, на Всемирной летней универсиаде в городе Казани. И вот своим опытом, своими компетенциями могут поделиться со своими коллегами в Красноярске. Иң текә яшьләр кайда җыела? Тукталыш ясаганда сәхифәсендә без сине кызыклы урыннар белән таныштырабыз. Шуларның берсе Алафуза фабрикасы. 18 гасырда гөрләп эшләгән фабрика бер мәлдә ташландык булып тора. Тик хәзер ул яшьләрнең иң яраткан урыны. Хәзер исә Алафуза фабрикасында рәссамнар күргәзмәләрен оештыра, фотографлар иң шәп фотосурәтләрен ясап кала. Иҗатчылар гына түгел, скейтбордта йөрергә өйрәнергә теләүчеләр дә бирегә килә ала.
башланды. Айзилә, селфи ясаган вакытта киләсе сюжетка тукталыйк. Лайклар, аларны җыю хәзер глобаль проблемалар белән бер рәткә килеп баса. Аның өчен ниләр генә эшләмәйләр дә нинди гамәлләр генә кылмыйлар. Я и яичница. Лайкларны җыю өчен иң популяр жанрларның берсе ул селфи. Селфи инглиз теленнән үзем, ягъни үземне дип тәрҗемә ителә. Аларны хәзер кайда гына ясамыйлар: өйдә, урамда, юлда, ялда һәм тагын башка урыннар. Тарихта беренче тапкыр автофотопортретін Роберт Корнелиус төшерә. Бу 1839 елда була. 1914 елда император кызы Анастасия Николаевна шулай ук фотоаппарат белән көзге алдында фотосын ясый. Ә соңрак Стэнли Кубрик шулай ук селфине үзләштерә. Ә менә бу мизгел мөгаен күбегезнең балачагыннан истә калгандыр. Ләкин селфи ул әле иң популяр жанр гына түгел, ә иң куркыныч жанрда. Ни өчен дисезме? Карап китик. Дөнья буйлап селфи ясаган вакытта дистәләгән фаҗигале хәлләр булып тора. Яшьләр экстремаль хисләр артыннан биеклекләргә дә менә кыргый хайваннар белән фотога төшүдән дә курыкмый. Ә барысы да шул лайклар өчен. 21 яшьлек Индонезия егете Эри Юнанта профессиональ альпинист һәм скалолаз була. Аның иң зур хыялы Мирапи вулканының иң биек ноктасына менү була. Менгәч, аның интернетка кую өчен селфи ясасы килә. Ләкин Эриның аягы таеп китә һәм ул вулкан кратерына егылып төшә. Вологда шәһәрендә 11-нче сыйныф укучысы шулай ук селфи ясаган вакытта һәлак була. Андрей иптәшләре белән биек бинаның түбәсенә менәләр. Яшь егет 9-нчы каттан егыла. Бу хәл 2015 елның 24 сентябрендә була. Шуннан бирле фаҗигале хәлләр ешракта була. Ләкин бу яшьләрне туктатмый. Үзегезгә сорау бирегез. Лайклар шуннан да үз гомерегездән кадерлерәк микән? Иҗади яшьләр илһам чыганагын кайдан гына алмыйлар. Бүгенге Алгарыш сәхифәсенең кунагы Анита Грейга яңа идеяләр ничек килә? Сәлам, Анита. Анита Грей Fashion Revolution агымы башында торучы кием дизайнеры. Әти-әнисе Анитаның дизайнер булырга теләвен бөтенләй хупламаган. Шуңа да яшьтәшебез иң элек лингвист белемен ала. Тик үҗәт кыз барыбер үз дигәненә ирешә. Бөек Британияга китә һәм кием дизайнеры белемен ала. Анита дөньяның 11 илендә булырга өлгерә һәм һәр вакыт бер сорауга җавап эзли. Нәрсә соң ул мода? Анитаның төп уңышы Миланда узган мода атналыгында катнашу. Я помню мой первый день в Лондоне, мы приехали, нас попросили принести старую пару джинс. И я не поняла сначала, думаю, ну как так-то? Я столько к этому шла. Я сижу такая злобная, с этими джинсами в уголке, распарываю. Ну как бы я распорола за полчаса, а нам дали 4. На меня так все смотрят и говорят, ну помогай теперь другим, и испытывай, что ты чувствуешь. И записывай это в свой дневник. Я такая думаю, так, я чувствую злость. Я чувствую, что это не стоит этих денег, что я сюда как бы всю жизнь шла до Лондона, и в итоге получается, что я неправильно выбрала факультет, мне показалось. Я его выбирала, знаете, как? Ну, как все русские. Он покороче был. Я не читала. Но в итоге, наверное, именно они позволили мне открыть мой голос. То есть единственное, что я хорошо делаю, потому что с детства перешивала история, сочетаю ткани, фактуры, и они мне показали, что это нормально, что это модно, что это новое направление, ему всего 5 лет, называется «Модная революция», Fashion Revolution, как раз началось в Лондоне, и вот мы как бы в передовых, поэтому немножко сложно донести это до людей, наверное, наш менталитет еще это не воспринимает, но чтобы купить вещь, которая будет стоить как произведение искусства из старых вещей перешитых, ну, как бы, да, наверное, это какой-то уровень осознанности должен быть. Тарих битләренә күз салсак, 1982 елда Россиягә чит ил киемнәре кертелә башлый. Һәр егет кызның өстендә футболка, олимпийка, джинсы була. Вакыт узгач, егет кызлар әлеге матур төрле төсле киемнәрдән никадәр чуп калуын аңлый башлый. Менә шуннан инде Fashion Revolution башлана. Яшьләр иске киемнәргә яңа сулыш өрәләр, яңа фасон кертәләр, үзгәртәләр, утилләштерәләр.
Анита Грей әлеге инкыйразны яңадан кабатламакчы була. Мода сейчас для меня — это не то, что было раньше, это не красивое платье. Это не какой-то эффектный лук. Мода — это больше сейчас для меня ответственность. Достар, беләсегез килсә, берсеннән алып 10 февральгә кадәр Бакый Урманчы музеенда Анита үзенең күргәзмәсен оештырды. Если вы придете, посмотрите, например, даже нитки, которые я распорола от джинс, я их потом нашивала в виде вышивки. Я пыталась понять, как мы можем полностью утилизировать. И это все, конечно, пошло, опять же, от вопроса, который меня сейчас интересует больше всего, это вода. Если каждый человек, ныне живущий 7 миллиардов, одну пару джинс не выкинет, чтобы другую не купить, а либо утилизирует, либо он ее как-то переработает, то мы сохраним питьевой воды на 95 лет для всего ныне живущего населения из расхода по 2,5 бокала в день. И на выставке как раз есть 0,014 граммов нитки, которая равняется 1 литру воды, который на ее расход. То есть это то количество джинсы. Анита, менә без синең турыда кыска гына белешмә карап уздык. Шулай да беләсе килә, менә сине шушы яңа идеяләр тудырырга нәрсә тәрә? Меня вдохновили, наверное, те люди, с которыми я сталкивалась. Вот в Индии однажды меня в гости позвали мои коллеги, и они жили, я не могу, это 12 квадратов подземелья. То есть это комната, в которой жило 3 поколения. И там вот буквально, там не было кровати, там вот они в каких-то топчанах спали. Кто-то болел, и у них на всю семью был пластиковый пакет с едой, какую-то они замесили. В Индии уважение к вам проявляется, когда вас они вот на ладошку кладут, с ладошки из руки кормят. И я ни разу не видела там, как бы, чтобы люди мыли руки. И у меня было вот это состояние между не принять, потому что это последняя еда, и плакать, потому что это последняя еда. И я помню, они мне даже сколько-то еще отложили домой. Я в тот день задумалась, что у людей нет ничего, они готовы со мной делиться, и они улыбаются, и ситуация не изменится. То есть ситуация по потреблению, когда я жила в Америке, и люди просто ходят на шопинг в обед, потому что им делать нечего, потом эти все вещи складируются с этикетками в шкафу, или у них есть такая психотерапия, да, там сходить на шопинг, успокоиться, или девушки, у меня плохое настроение, я пойду себе что-нибудь куплю. Ну, как бы, а мы же не задумываемся, кто это производит. Я видела детей, которые в возрасте 7-8 лет, у них нет детства, как бы там есть детский рабский труд, они шьют и вышивают сари. И я поняла, что у кого-то нет детства, у кого-то... В Бангладеше люди по окончанию рабочего дня могут накопить 21 рубль. То есть какие мечты мы можем осуществить, если мы накопим 21 рубль за день? И я поняла, что я езжу и смотрю мир, и у меня есть эта возможность, а у них никогда не будет. И, наверное, это нечестно, и я бы хотела своей практикой просто привлечь внимание, чтобы люди во всем мире стали более ответственны. Анита, яшьләр синең агымга кушыламы? Была неделя, которую проводила Fashion Revolution, называлась Make Something, и это неделя, когда люди бойкотировали Cyber Monday и как раз Black Friday. И мы с ребятами и с теми, кто нашел нас на Казань Go, из старых вещей перешивали игрушку. И ко мне подошла девочка, ей 12 лет, и она на меня посмотрела такими глазами и говорит: вы знаете, я не знала, что из маминой старой футболки можно сделать такую красивую куклу. И я поняла, теперь нас двое. Теперь вот в этом течении Fashion Revolution в Казани нас двое, потому что у нее сознание изменилось. Анита, сиңа алгарыш елында зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Бүгенге укучыларны нинди һөнәрләр кызыксындыра? Мәгариф карьера күргәзмәсе барысына да ачыклык кертте. Специализированная выставка «Образование карьера» объявляется открытой. Санадым. Күргәзмәгә 60-тан артык белем бирү учреждениесе килгән иде. Бу үзенә күрә бер базарны хәтерләтә. Сатучылар үз товарын мактаган кебек, бүгенге студентлар да мәктәп укучыларына сайлаган уку йортларын мактады. Мәсәлән, ветеринар булу өчен хайваннарның телен аңлау бик мөһим. Вся семья связана с животными, и вот у меня старший брат заканчивал академию, и я туда же поступил. Ну, как бы семейное дело получается. Ә менә чәчтарашлар исә клиент телен аңлый алырга тиеш. Мен Радио Механический колледжда укыйм. Әлеге моментта мен монтаж белән шөгыльләнәм. Айрым шундый устройстволарны җыю белән шөгыльләнәм. Һөнәрең ошыймы сиңа һөнәрең? Бик.
Монда башта менә шундый яшел генә плата була. Һәм аерым детальләр. Һәм шуларны без куеп паятабыз һәрбер әйберсеннән. Посадочный местларына. Аның өчен без плюс кулланабыз һәм припой. Мин дә кайбер һөнәрләрне үзләштерергә булдым. Күргәзмәдә Мәскәү, Санкт-Петербург, Ульяновск, Төмән, Екатеринбург кебек шәһәрләрдән дә килгәннәр. Шулай да һөнәрләр базарында иң кирәклесе булып инженер һөнәре тора. Аннан кала IT белгеч, архитектор, веб-дизайнер һәм агроинженер. Мин оештырган сораштыруда катнашучы укучылар әлеге һөнәрнең берсен-бер телгә алмады. Булачак һөнәремне үземне психолог булып хис итәм. Пилотом хочу стать. Не знаем еще пока. Вот ищем что-нибудь подходящее. Хотела поступать на режиссуру, анимации, компьютерной графики, но данный факультет сейчас закрыли. И пока еще не знаю, пришла, чтобы выбрать. Мин юрист һөнәрне сайладым. Юрист, мин ана политика барам. Белмим. Я хочу поступить в институт, связанный с физикой, биологией. Дизайнер булырга телим. Бүген студент, ә иртәгә президент. Шуңа күрә дә дустым, булачак һөнәрең турында бүгеннән укый башлам. Ишетми, белми, күрми калма. 27-нче ягымлы яз яшьләр татар милли мәдәнияте фестивале старт алды. Быел фестиваль 30 марттан алып 1 апрельгә кадәр музыкаль, хореография, оригиналь жанр номинацияләрендә узачак. Шулай ук сөйкемле затлар да үзләрен Мисс Ягымлы язбикә номинациясендә сыный ала. Гаризалар 7 мартка кадәр аста күрсәтелгән сылтама аша кабул ителә. Сәлам, мин Ания. Тапшыраның икенче өлешен мин алып барам. Дуслар, таныш булыгыз, булачак алып баручы Мисс Татарстан шибәрләр бәйгесендә Мисс телевидение титулын алган Ания Газизова. Ания, сөйләп китче, ни өчен Мисс Татарстан бәйгесендә катнашырга булдың? Анда катнашу нинди мөмкинлекләр ача? Рәхмәт. 2 яшьтән алып мин сәхнәдә күп төрле матурлык конкурсларда катнаштым. Бик зур хыялым булган иде Мисс Татарстан конкурсында катнашырга. Конкурс бик оста, кызыклы, оештырган иде. Безнең белән бик яхшы укытучылар эшләделәр. Мин анда кызык белемнәр алдым, яңа дуслар таптым. Син Мисс телевидение титулына ия булдың, киләчәгеңне телевидение белән бәйлисең киләме? Минем хыялым кичкенәдән телевидениедә эшләргә. Яңалыклар, хәрле итә, яки матурлык дәресләре тапшыруларын алып барырга. Мин Поволжский государственный технологический университеты студенты булам. Кафедра информационных систем в экономике. Мәктәп елларыннан ук бию, баскетбол белән шөгыльләндем, хәзер игътибарны күбрәк вакыйга бирәм. Шулай ук инглиз телен өйрәнәм. Яшьләребезгә синең киңәшләрең? Шуны әйтәсем килә. Теләгем булса, югары үрләргә менеп була. Ания, бик зур рәхмәт сиңа, уңышлар телибез һәм әлбәттә телевизор экраннарында да күрербез дип ышанабыз. Безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Җырчы кешенең һәр минуты иҗатка багышланган. Яңа үрләр һәм әлбәттә халык мәхәббәтен яулау өчен күп кенә хезмәт куярга кирәк. Мин сезне бүген шундый тырыш һәм моңлы тавышлы бер җырчы белән таныштырырмын. Элемәле туннарны без кимәдек. Гөлнәсә, син нишләп монда торасың, ник кирмисең? Мин сине шундый матур итеп җырлыйсың, хәтта бүлдерергә дә куркып торам, Регина. Бик зур рәхмәт, шундый сүзләрне ишетү минем өчен бик рәхәт. Кадерле тамашачылар, сез дә таныш булыгыз. Бүген бездә кунакта Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреаты, яшь җырчы һәм актриса Регина Тимербулатова. Таң атканда, ай батканда, күңел яшәрә икән, кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән.
Ялгышмасам, сине иң әйбәт укырларның берсе ГИТИСка укырга чакырганнар иде. Тик син улардан баш тарттың. Нәрсә белән бәйле булды бу карар? Чыннан да шулай булды. 19 яшында, 2нче курста укыганда, мине ГИТИСка укырга чакырдылар. Мин анда ничек электем? Беренчедән Созвездие йолдызлык бәйгесендә катнаштым. Һәм инде анда жюридә Борисов дигән бер кеше утырды. Ул ГИТИСның деканы булып чыкты. Ул мине күреп алды һәм инде чакырды укырга. Әмма ул вакытта мин бит инде музыкаль клиентында укыдым, очный бүлегендә. Һәм инде мин аны ташлап китә алмадым, чөнки татар иҗаты, татар музыкасы миңа бик ошый, мин аны үлеп яратам. Шуңа күрә мин инде Татарстанда, Казанда калдым. Һәм инде бер дә үкенмим. Күптән түгел син шулай ук җылы эзли җаннар фильмында да төштең. Менә хәзер әйт әле, сиңа нәрсә якынрак күңелеңә, җырлаумы яисә актриса булумы? Беләсезме, кинода төшүе минем кичкенәдән шундый зур хыялым иде. Һәм инде Нурания апага зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул хыялым минем чынга ашты. Син башка салонга барам дидең түгелме? Кая барасың? Я и сама очень хорошо знаю. Ә менә син кая? Кем янына барырга кирәген белмисең, похоже. Икесе дә кызык. Ике һөнәр дә минем өчен кызык. Әмма дә ләкин җырга мин күбрәк тартылам. Синең клипларың шундый күп төрле, һәм алар һәрбер сүзенә бер кызыклы сюжет белән бәйләнгән. Кызык моментлар күп булгандыр инде клипларны төшергәндә. Әйе, минем хәзерге бүгенге көндә эш клипым бар. Хәзерге көндә яңа клипны төшерергә исәп минем бар. Һәм инде бу айда алар без аны төшерәбез. Клипка килгәндә хәзер күп малайлар аны белгәч инде Регина клипны төшерә. Миңа язалар: Регина, әйдә, сиңа анда бәлки мәхәббәт уйнатырган бер егет кирәктер. Мине алмассыңмы микән? Күп егетләр миңа шулай яза. Әмма дә ләкин мәхәббәт турында җыр түгел. Җыр гомумән мәхәббәт түгел, ул инде урман турында, безнең Татарстанның матур табигать турында, җырлы урман дигән җыры дип атала ул. Һәм инде тиздән сез аны күрә аласыз. Син шундый күп кырлы шәхес, Регина, синең белән таныштыру өчен хәтта бер тапшыру да җитмәс иде миңа калса. Шуңа күрә мин синең белән сау булашмын, киләсе очрашуларга кадәр дип кенә калам. Тагын очрашырбыз, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт, Алла бирсә очрашырбыз. Ә бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня иделәр очрашканга кадәр. Сау бул.